Күптән түгел Татарстанны Россиянең иң кунакчыл шәһәрләре рәтенә керттеләр. Хәер, ачык чырай белән каршы алырдай урыннарыбыз да хайран бит. Казан кирмәне, Иске Татар бистәсе, Бауман урамы, Зөя утрауы һәм Булгарның борынгы диварлары. Соңгысы бигрәк тә быелгы күркәм чаралар ярдәмендә Россия күләмендә дан шөһрәт казанды. Үзенең кара алтыны һәм алдынгы технологияләре белән телдә тилшә булган бүгенге Татарстан урта гасырларда ук бөек цивилизация үзәге булган икәненә хәзер турист халкы килеп, күреп инана ала. Әмма борынгы бабаларыбызның ислам динен дәүләт дине сыйфатында кабул итү датасы бер яктан тарихыбызны күтәреп алса, икенче яктан әллә нинди яңа уңайсыз сораулары белән күңелләрне шомландыра. Без бөтен дөньяга күрсәткән Болгар дәүләте ни өчен таркалган соң? Аның халкының язмышы 700 ел дәврендә нинди була? Бу сорауларга җавап бүгенге татар мәдәниятенә, аның теленә, гореф-гадәтләренә, аңына, фикеренә тәэсир ясаган зур тарихи катламга, Алтын Урда һәм Казан ханлыгына шундый ук кадер-хөрмәт бар микән? Тарихларда без эзлебез, Тукайбызның бу сүзләрен без еш кабатларга өйрәндек. Ләкин эзле булып, үз тарихыбызда никадәр без эзлекле соң? Гасырлар буе үзгәрмәгән исеңне жуарлык манзара. Кеше кулы тимәс сүзәк тау итәгендә яшел хәтфә үлән белән капланган алдавыч чокырлар, борынгы таш түмгәкләре. Бу изге җирләргә аяк басуга дөнья мәшәкатьләре ваклана сыман. Күзеңне йомсаң, иңгә иң терәле баскан шик саклаучылары, авыр, үткен кылычларын аскан, зур тояклы атларга утырган баһадирлар, пәһләваннар күз алдына баса. Иске Казан җирләре бай тарихи дәүләт биләмәсе. Татар халкының тарих шыңгыларында кузгалган зур ярасы. Татарның үзәге дибеме? Бишеге дип әйттегез. Гомумән алганда Иске Казан ул вакытта ул әлбәттә Казан дип кенә исем йеткән, ул соңрак Иске Казан дип аны искә әйтә башлыйлар. Казан чыганаклар буенча ул 12-нче гасырның азагында, 13-нче гасырның башында монда халык килә. Кайдан килә халык? Алар килә менә шушы Болгар җиреннән. Ни өчен? Качып китәләрме? Менә 12-нче гасырның 2нче яртысында Рус дәүләтендә урнашкан әнә Суздаль Владимир князьлеге була бит әле. Болгар дәүләте белән шактый сугышлар барлыкка килә. Һәм инде шул вакытта Болгардан башкаласында күчерәләр. Бийек Болгар биләр шәһәренә һәм халкы менә тыныч җирләргә китә башлый. Тарихчылар фикеренчә 12нче гасырлардан алып Иске Казан шәһәре ике өлештән торган. Без әңгәмә корган җирләр кайчандыр агачтан уратып алынган кирмән биләмәсе. Иске Казан шәһәренең чикләрен саклар өчен биредә гаскәр туплангандыр. Гади халык исә авылларда яшәп, һөнәрчелек, игенчелек, терлекчелек белән көн күргән дип тарихчылар фаразлый. Бу менә шулай шундый Казан формасында булганмы менә бу җирләр? Менә игътибар итегез, дөрес әйтәсез. Менә карасак, бу Казан формасында. Миңа калса, Казан исемен аны бит инде төрле фикерләр бар. Гади халык тора бит әле авылчылыкта, имәс селищедә. Кая киттем? Казанга киттем дип әйтергә мөмкин. Ягъни менә шул кирмәнгә. Һәм инде 14нче гасырның азагында, 15нче гасырның башында Казан үсә. Халык саны шактый үсә. Һәм инде күрәсең Казанны күчерәләр, хәзерге Казан урынына. Иске Казан турында беренче мәгълүматларны 1770 елда ук рус сәяхәтчесе галим Николай Рычков язып калдырган була. 1969 елдан биредә күренекле татар галиме археолог Рауль Фахретдинов казу эшләрен яңарта. 1992 елда татар халкының үз аңын үзгәрткән, аны алгарышка, демократияга тартылуын тәэмин иткән, мәдәнияте һәм әдәбияты, тарихы үсеше ягыннан иң күп мөмкинлекләр биргән чорда Иске Казан җирендә дә менә бу музейны ачалар.
Бүгенге көндә биредә 4000-нән артык экспонат саклана. Елына музейга 3000-нән артык кеше килә. Болгар дәүләтенең турыдан-туры дәвамчысы, аның мирасын саклаучы иске Казан шәһәре күпчелек туристлар өчен, хәтта Татарстанда яшәүче татарлар өчен дә яңа, истәлекле, гаҗәеп бер дөнья кебек. Балаларга бу тарихны җиткерергә кирәк. Ни өчен җиткерергә кирәк? Ну, бит инде тарихны белергә кирәк. Кая туганнар, кая үскәннәр, алар нәби бабайлары элекке замандагы ничек яшәгәннәр, кая булган, нинди шәһәр булган, балаларны барсы да сөйлибез, бик кызыксыналар балалар. Кызганычка каршы, безнең җәмгыятьтә теге рус булмаган халыкларның тарихлары бөтенләй өйрәнелмәгән өчен билгеле информация юк. Мәсәлән, без башка халыкларның тарихын никадәрле беләбез. Ә инде дәүләтләр тоткан, бийек, зур тарихы булган татар халкының тарихыннан менә шунында әйткәндә нәрсәне беләбез, никадәрле беләбез. Әйтик, Урта гасыр Алтын Урда булсын, Идел Болгары, шул Идел Болгары булсын, татар ханлыклары, Казан ханлыгы, Хаҗи Тархан ханлыгы, Крым ханлыгы, без алар турында нәрсә беләбез? Белгән әйбер дә ул теге Мәскәү күзлегеннән дип, Москва центричный, шулай дип әйтелгән. Мәсәлән, Алтын Урдада без әйтә алабыз, монгол яулары һәм Куликова сугышын гына белә алабыз, кызганычка каршы. 300 ел тарих ничек булган? 15 ел элек үк зур, төпле, кайчандыр күп көч сарыф итеп сафка бастырылган Татарстан тарихы фәненең измә-излекле чылбыры өзелде. 2007 елны 309 федераль канун нигезендә Россия мәктәпләре өчен төзелгән бердәм дәүләт белем бирү стандартларына төзәтмәләр кертелә. Аларның нигезендә 3 компоненттан торган уку-укыту системасыннан иң мөһим өлешләренең берсен милли региональ компонентны юкка чыгаралар. Бу төзәтмәләр милли мәгарифне өстән аска китерде дисәк тә ялгышмабыз. Чөнки бу үзгәрешләр нәтиҗәсендә мәктәпләрдә татар теле һәм әдәбияты сәгатьләре кыскарды, төп имтиханнарны хәзер бер телдә, рус телендә генә бирәләр һәм иң аянышы Татарстан тарихы уку программаларыннан төшеп калды. Россиядә барган барлык үзгәрешләр, нинди генә үзгәреш, икътисади яктан булса да, сәяси яктан булса да, шулай бит, мәдәни яктан да, белем бирү, мәгариф системасында да, ул һәр вакытта безнең төбәктә чагылыш тапкан. Һәм инде монда әйтеп китү дә һәр вакытта кирәк һәм ул урынлы. Әлбәттә инде менә бу күркәм дип әйтик инде, Татарстан тарихыбызның, халкыбызның тарихын чагылдырган фәнне аерым да укытасы килә, чөнки 10 сәгать кысаларында аны өйрәнеп айкап чыгу мөмкин түгел. Мәктәп тарих курсларында нибары 2 юнәлеш сакланып калды. Ул да булса Россия һәм дөнья тарихын өйрәнү дәресләре. Милли региональ төбәк тарихлары исә җәмгыятьнең гамендә дә юк. Аны кертергә кирәк дип Мәскәүдә вакыт-вакыт сөйләнсәләр дә, диңгез тубыктан шул бу фәнгә мәктәп кысаларында әлегә өстәмә сәгатьләр каралмаган. Барысы да мәктәп укытучы карамагында, ихтыярында. Менә бу нечкә генә уку әсбапларында татарларның 7 томга да сыймаган тарихы. Бу китапларны Татарстан үзе җөрәт итеп бастыра. Өстәмә уку материалы булыр дип мәктәпләргә өләшә. Татарстан тарихы буенча олимпиадалар, бәйгеләр үткәрә. Тамып торган су таш яра диләр түгелме? Аз булса да файдасы булыр дигәнне истә тотып, Татарстанның тарихи традицияләрен әле дә саклап килүче кайбер уку йортлары елына 10 сәгать булса да халык тарихына тукталып китәләр. Безнең тарихыбыз, гомумән ата-бабаларыбыз төзегән җәмгыять, ниндидер институтлар, ниндидер аларның тәҗрибәсе, ул бүгенге көндә яңа инновациялар, хәтта инновацияларны хатасыз кертеп җибәрүгә зур чыганак булып тора. Шәхсән үземә тарих фәне кызыклы иде, чөнки тарихны яхшы белгән кеше бүгенге көндәге тормышта барган реальны, акны караны дөрес аерылачак. Күренеп тора, бүгенге көндә кызганычка каршы халык тарихын белми. Ниндидер менә бүгенге көндә интернет күләмендә дип әйтик инде яңгыраган теләсән инде фикергә ябышып китәләр. Әгәр дә син үзеңнең элементар дәрәҗәдә төбәгеңнең генә тарихын белсәң дә, син инде үзеңне менә бу тискәре юлларга, фикерләргә кертеп җибәрмәс идең. Бер дәүләттә яшибез икән.
федерация дәүләтендә без икән әйме. Нигә бер-беребезне танымыйбыз, бер-беребезне башка төрле өйрәнмибез? Нигә тарихтан менә теге мәсәлән шул Иван Грозный һәйкәле кую, ул аны урыс патшалары куймаган, революция кадәр соңыннан да куелмаган. Әгәр дә без максатыбыз берләштерергә, бер-беребезне танырга икән, димәк ки, һәм тарихыбызны киңрәк өйрәнергә тиешбез, чөнки анда безнең асылыбыз, теге үзаңыбызга бәйле әйберләр. Һәм икенчесе, әлбәттә, бу каршылыклар китерә торган, без күрдек, сезләр дә аны күрдек, менә ул бит зур каршылыклар китерде шунында. Һәм теге соцсетлардан карасак, халык арасында ул яхшы кабул ителмәде, әйтергә кирәк. Мәсәлән, соңгысы Тимурга һәйкәл куярга, булар берсе дә яхшы кабул ителмәде. Димәк ки, халык буларны кабул ителми, экспертлардан соранылган булса, алар башта ук әйтерләр иде инде, бу кирәкми торган әйберләр дип. Әмма ниндидер кешеләр моны тәкъдим итә, үткәрергә тырыша, әлбәттә ки, ул кешеләрнең максаты илне берләштерү микән. Когда мы отказываемся от изучения национальной истории, мы объединяем, мы и общенациональную, общероссийскую культуру объединяем, вырывая из нее многие страницы. У нас разорвана общая ткань истории народов и цивилизаций. И это ведет тут к массе других еще издержек, о которых мы, может быть, не говорим. Это и ксенофобия, это и разные проявления экстремизма и так далее. Потому что люди, которые будут воспитываться в уважении к прошлому своего народа, к прошлому других народов, будут знать историю культуры своего народа и окружающих народов во взаимосвязи, во взаимодействии, они никогда не станут такими ксенофобами или исповедовать какие-то экстремистские взгляды. Һәр халыкның үз аңы, аның тарихи хәтереннән килә. Аның бүгенге асылын билгели, хаталарны барларга, төзәтергә генә кем алыныр. Тарих фәне әби-бабайлар истәлеге генә түгел шул. Ул күп тармаклы, кушалмаслык юнәлешләр биләмәсе. Тарихи әдәбият, фәлсәфә, археология, нумизматика, көнчыгыш мирас, татар язмачылыгы тарихы. Бу фәндә галим булып җитешер өчен дистәләгән еллар кирәк. Бу фәнгә килер өчен мәктәптә нигез кирәк. Нигезе булмаган фәннең якын арада без яшәгән дөньяда игә килмәсә, язмышы билгеле кебек. Идел Булгарын котлыйбыз, әйме, ул кадәрле сөйлибез. Әйтсеннәр, менә ничә Булгар абет калды бездә? Булгар абетлар. 1-2 кеше. Бу бит шулай күрсәтә. Алтын Урдага күп кеше дибез. 5-6 кеше. Шуңа күрә теге Мактан Казан ханлыгында 1 кеше эшли, шунда мәсәлән. Üstündə генә утырып, булар бит бөтенесен уйланылырга, җитештерергә, сорарга нинди темалар буенча кешеләр әзерләргә тиешбез дип, менә моны ниндидер берләшеп эшләгән бер кызганычка каршы җитми дип әйтгән азыннан. Краеведение, безусловно, это история каждого села. Находки монет 13-14-15 веков. Это позволяет дать датировку каждого села, каждой деревни. Поэтому краеведение вплотную примыкает к нумизматике. Кто сегодня приходит в вашу научную область? Есть люди? Нет, очень мало. Как таковой специальности нету, ее не преподают, но специалистов, так скажем, дипломированных нумизматов нет, особенно восточников. Вот. Русские монеты, восточноевропейские, это более-менее изучается, а исламские, ордынские, кавказские, закавказские, ну, у них там своя школа есть, безусловно. Но как специалисты, это, как правило, историки, как правило, экономисты, более-менее так сбоку, ну и просто любители. Менә бүгенге көндә җаным әрнегән әйберләрнең берсе ул безнең гыйльмилек. Татарның гыйльмилеге. Шуны сплайндыр русча. Шул ук Болгар ширларына кайтып калсак, анда бит бик көчле галимнәр булган, алдынгы эшлеклеләр булган. Хәтта Европа илләреннән килеп, безнекеләр белән бик зур килешүләр төзелгән, хезмәттәшлек ителгән шулай бит. Һәм дөрестән дә аларны кайсы бер юнәлешләр, һөнәрләр буенча дөнья күләмендә иң алдынгы специалистлар дип санаганнар, белгечләр дип. Менә ул чорда безнең бабаларыбызга тырышлык, үз өстендә эшләү, бер туктаусыз белем алу яраган, бүгенге көндә минемчә ул җитеп бетми. Бүгенге көндә безгә дөрестән дә менә ата-бабаларыбыз кебек дөнья күләмендә гыйльмилек буенча алга чыгарга кирәк. Чөнки ул безнең тарихыбызда, ул безнең геныбызда бар.
ваемсызлык дип уйлыйм. Менә әлбәттә үзебезнең тарихыбызны белмәүдән килә бу. Шундый данлыклы бабаларыбыз була торып, ни өчен соң без үзебезнең тормышыбызны бүген бәлки исраф та итәбездер. Мәскәүдән шатлыклы хәбәр килде. Хәерлегә генә юрыйк. Россия Федерациясе Советының фән, мәгариф һәм мәдәният комитеты әгъзалары тарих дәреслекләренә яңа төзәтмәләр кертү кирәклеге хакында сүз чыгарган. Имеш мәктәпләрдә балаларны патриотик рухта тәрбияләр өчен әсбапларны моңарча әле игътибар бирелмәгән, әмма тарихта билгеле булган шәхесләр белән, риваятләр, мәгълүматлар белән байыту, вакыйгаларны тасвирлаганда үтемлерәк алымнар куллану сорала. Мондый тәкъдимнәрдән соң бүрәнә артыннан бүре кууда сәләтле өлкәләр тагын да артып китмәгәе. Калуга өлкәсе җитәкчелеге тарафыннан 11 ноябрьне Угра елгасында Олы Урданың Әхмәтхан белән Мәскәүнең бөек князы Иванның хәрби көчләренең капма каршы торуын бәйрәм көне итеп рәсмиләштерү тәкъдименнән әле дә тарихчыларның чәчләре үрә тора бит. Тума сукырлыктан ничек котылырга? Бу тарихта билгеле. Моңа бер генә җавап, бер генә юл бар. Ул да булса, белем алу, гыйлемгә омтылу түгелме соң? Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Татарстан Республикасының Фәннәр Академиясе Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге Тарих институты директоры урынбасары Марат Гыйбаддинов. Марат әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Марат әфәнде, быел бит инде республикада шундый зур, олуг, шундый күренекле дата билгеләп үтелә. Болгар дәүләтендә 1100 ел элек ислам дине кабул ителгән. Әйтегез әле, менә Болгар дәүләте дигән шундый зур тарихыбыз бүген мәктәп кысаларында, мәктәп программасы кысаларында ничек өйрәнелә һәм нинди күләмдә өйрәнелә? Кызганычка каршы җитәрлек дәрәҗәдә өйрәнелә дип әйтеп булмый, чөнки сез беләсездер инде, соңгы берничә ел дәвамында безнең айрым фән буларак, айрым мәктәп курсы буларак Татарстан һәм татар халкы тарихы укытылмый башлады. Шуңа күрә инде айрым мәгълүматны балалар Россия тарихы дәреслекләреннән Болгар дәүләте булган икәнен аның турында ниндер аз гына мәгълүмат ала алалар. Әмма инде аның нечкәлекләрен, аның тулысынча тарихын әлбәттә инде даими рәвештә өйрәнелми. Алайса бездән нинди өлешләр төшеп кала инде менә тарихыбызның нинди өлешләре? Ул сәясәткә бәйле, иҗтимагый тормышка бәйле нинди өлешләре? Бүгенге ситуация шундый, хәзер инде тарих курсларыннан ике өлеш кенә калды. Ул дөнья тарихы һәм Россия тарихы. Һәм инде Россия тарихын өйрәнгәндә федераль стандартлар буенча балалар җирле тарихны, үз төбәгенең үзенчәлекнең, анда халыкның җирле халыкның мәдәниятын өйрәнергә тиеш. Әмма кызганычка каршы бернинди истәмә сәгатьләр бирелми. Шуңа күрә инде барсы да укытучыдан тора. Әгәр дә укытучы үзе кызга икән, әлбәттә инде аның бөтен мөмкинлекләре бар. Россия тарихын укытканда, шунда мөмкин кадәр Татарстан буенча, татар халкы буенча материалларны истәп җибәргә. Мәсәлән, Пугачевны өйрәнә икән, әлбәттә инде Пугачевның Казан төбәге белән бәйләнеше, татар халыклары, төбәкнең башка халыклары Пугачев ягында ничек катнашкан, аның турында әйтмичә мөмкин түгел, һичшиксез. Шулай ук, мәсәлән, Петр һәм Екатерина сәясәтен өйрәнгәндә, шулай ук инде без үзебезнең татарларга карата нинди сәясәт булган әйтә алабыз бүгенге стандартлар буенча. Әмма дә кабатлап әйтәсем килә, әлеге дә баягы барсы да укытучының ихтияҗына кала һәм укытучының мөмкинлегенә кала. Узган елда без Татарстан Республикасының 100 еллыгын бик зур итеп шулай ук уздырдык, әмма бит Россиянең федераль дәреслекләрендә бу тема айрым тема буларак бирелми.
Шуңа күрә инде бары тик укытучыларыбыз үзләре кызыгып, үз ихтыярлары белән, мәсәлән, Советлар Союзы төзелешен өйрәнгәндә, безнең Татарстан материалында куллана алганнар. Менә шундый ситуация мөмкин. Ләкин без бит моны түгел әйтә алмыйбыз. Әллә кулланган, әллә кулланмаган. Димәк, укытучы шәхесенә барып терәлә. Әлбәттә. Беренчедән әйтәсем килә, әлбәттә безнең менә бу җирле тарих белән, татар халкы тарихы белән кызыксына торган укытучылар һәм балалар бар. Һәм без моны күрәбез, безнең татар халкы һәм Татарстан тарихына багышланган олимпиадаларда катнаша торган мәктәпләр һәм балаларга карап. Әмма кызганычка каршы ел сайын шул ук мәктәпләр, шул ук укытучыларның шәкертләре киләләр безнең олимпиадага. Ниндер яңа мәктәпләрдән, яңа укытучыларның балалар килүе бик сирәк була. Әмма әйтәсем килә, менә әгәр дә без бу яңа стандартларга карасак, анда бөтен мөмкинлекләр бар. Анда бит беркем дә язмый, татарларга татар тарихын укырга ярамый дигән сүзләр юк анда. Гомумән бернинди халык турында да андый сүзләр әйтелмәгән. Киресенчә, анда әйтелгән һәрбер укучы үзе яши торган төбәкнең җирле тарихын, җирле үзенчәлекләрне, анда яшәгән халыкларның мәдәниятын, мирасын, рухи мирасын, мәдәни мирасын белергә тиеш дигән сүзләр бар. Димәк, стандарт андый мөмкинлекләр бирә. Ә менә кызганычка каршы ул мөмкинлекләрне тормышка ашыру юллары бирелмәгән. Ул мөмкинлекләр нәрсә дигән сүз? Ул сәгатьләр саны дигән сүз, укытучыларның хезмәт хакы дигән сүз, мәктәпнең мөмкинчелекләре дигән сүз түгелме соң? Менә без әйткән үзгәрешләрдән соң, сез беләсез инде милли төбәк компоненты бетерелде. Хәзер инде менә бу безнең укыту программалар ике эштән генә тора, вариатив һәм инвариатив, ягъни мәҗбүри, ул инде федераль компонент дип әйтеп була инде искечә аны, һәм инде уку процессында катнаша торган агзалар үзләре хәл итеп торган, ягъни вариатив компонент. Аны инде гадәттә мәктәп хәл итә, монда хәтта республикада басым ясарга тиеш түгел, чөнки мәктәп мөстәкыйль үзе хәл итә. Һәм инде монда ата-аналарга бик зур роль бирелә. Чөнки беләсез бит, безнең конституция буенча нәкъ менә ата-аналар, дәүләт түгел, ата-аналар үз балаларын укытуга бердән-бер җаваплы шәхесләр булып калалар. Шуңа күрә ата-аналар хәл итәләр, нинди телдә укытырга, нинди өстәмә фәннәр укытырга, менә бу мәктәп компоненты дип әйтик инде гади гына кеше аңласын өчен. Шуңа күрә менә бүгенге көндә менә бу мөмкинлекләрне файдаланыр өчен без беренче чираттан ата-аналар белән агарту эшен алып барырга тиеш. Чөнки беренчедән ата-аналарга гына торырга кирәк. Ни өчен сезнең балаларга, безнең балаларга миме татар тарихы кирәк, татар теле кирәк, татар әдәбияты кирәк. Чөнки күпчелек очракларда мәктәпләр менә бу мәктәп компоненты сәгатьләрен алар физикага бирергә мөмкин, инглиз теленә, я математика, башка фәннәргә бирергә мөмкин. Бу юнәлештә безнең җәмгыятьнең төрле агзалары үз өлешен кертәләр. Беренче ул инде ата-аналар комитетлары. Алар инде һәрбер мәктәпләрдә бар, әмма алар ниндидер формаль оешмалар гына буларга тиеш түгел. Теге акча җыеп, анда башка ниләр белән ниндидер практик ремонт ясап, я башка ниндидер практик әйберләр белән түгел. Алар аңларга тиеш, нәкъ менә бу ата-аналар комитетлары, алар шул ук программаларның да менә бу вариатив өлешен хәл итүгә үз сүзен әйтергә мөмкин. Хәзер инде теге сайларга гына кирәк. Я татар теленә өйрәнәсең инде, я тарихыңны өйрәнәсең. Тарих безнең уртак тарихыбыз, ул безнең милләтебезне, халкыбызны берләштерә торган бик көчле безнең инструментыбыз. Халыкны акылга өйрәтер өчен нәйме күпме көч сарыф итәргә кирәк булачак әле сезгә дә, безгә дә. Юк, агына әйтмиләр бит инде, гыйлем истәү, ул теге белән кыйказу. Рәхмәт, Марат әфәнде. Бүген тапшыруыбызның кунагы Татарстан Республикасының Фәннәр Академиясының Шәһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты директоры урынбасары Марат Гыйбадинов иде. Бик зур рәхмәт сезгә тагын бер кат. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт. Менә бит алар.
Бу истәлекле җирләргә туристларның адашып та чыкканы юк. Хәтта интернетта, шәһәрнең рәсми сайтларында да Бишбалтаның борынгы Казан ханлыгы дәверенә үк барып тоташа дип фараз кылынган зираты хакында бер сүз әйтелмәгән. Куйбышев су саклагычы барлыкка килгәннән соң кабер ташларының күпчелеге су астында калган. Әмма биредә сакланган эпитафик истәлекләргә халыкның мөнәсәбәте дә күңелләрне көендерә. Бу урынны чистартырга, рәсмиләштерергә, шәһәр карамагына бирергә әллә кодрәт, әллә иман, әллә гыйлем җитми шул. Сулык белән зират арасында урнашкан пляжда халык кызына шашлык пешерә, хәтта йомышларын үти. Астагфирулла, бу бит нәкъ ахыр заман билгеләре дип картлар сукраныр. Татар тарихы чыннан да киселгән арыш башагыдай, тамыры тирән, башагы өлгергән авызына гына кабып булмый. Ашлыкны заман тегермәнендә тарттыручылар үзгә. Ярый әле, татарның тарихы бай, уңайлы, авыз тутырып сөйләрлек, күрсәтерлек чорлар да бар. Тамак төбендәге төернегенә ничек басарга?